Hürmetli әти-әниләр, әби-бабайлар, кадерле балалар. Бүген мин сезне Татарстан китап нәшриятында чыккан 4 яңа китап белән таныштырам. Иң кичкенәләрдән башлыйк. Ул безнең "Өч кыз" дигән тавышлы китап. Менә шундый матур китап. "Өч кыз" әкиятен бөтенегез дә белә торгансыздыр инде. Ул авыру әниләре янына килмичә үрмәкүч белән бакага әйләнгән ике тыңлаусыз кыз турында дип әйтергә кирәк һәм әнисе янына йөгереп килеп, бөтен эшен ташлап килеп, аңа ярдәм иткән кеше кыз турында һәм аны бөтен кеше дә яраткан кыз турында була инде бу, әйме? Бу китап безнең кнопкалы тавышлы китап. Менә монда кичкенә генә кош рәсемен күрәсезме? Менә шул кош рәсеме ясалган җир укыла. Сөекле бала, гомер буе игелек күр, кешеләрне бәхетле ит, аларга куан. Менә шушындый китап. Катырга һәм тавыш авторын танығансыздыр инде, кем тавыш икәнлеген. Татарстанның күренекле артисткабыз безнең Луара апа Шакирҗанова тавышы. Хәзер халык әкиятләреннән башлаганбыз икән, "Өч кыздан" күчәбез әкрен генә Таң батырга. Монысы да кичкенәрәк балалар өчен, тегесе бик нәниләр өчен булса, монысын инде без 2, 3, 4 яшьлекләргә, хәтта 5 яшьлекләргә дә рәхәтләнеп тәкъдим итә алабыз. Моны интерактив китап дип тә атыйбыз. Нәрсә белән? Чөнки бу китапны укыган вакытта безнең балалар заданиеләрдә үтәргә тиеш булалар, биремнәрдә үтәргә тиеш булалар дип әйтик инде татарча, әйме? Әйтик, мәсәлән, менә монда наклейкалар алып ябыштырабыз. Анда безнең кыр җитми бугай. Монда сорауга җавап бирәбез бу биттә. Монда без саныйбыз. Һәм монда буялмый калган җиләнне буйыбыз. Менә шушылай итеп бөтен әкиятне бергәләп укып, карап, эшләп чыгабыз. Аның ябыштыргычлары, наклейкалары менә монда. Әкият, Таң батыр әкияте үзебезнең бик узын әкият бит инде ул. Ул әкиятне Йолдыз Миңнуллина кыскартып, эшкәртеп, шушындый хәлгә калганчы безгә эшләп бирде. Һәм тагын бер әйбер, менә бу китапның ахырында Таң батыр әкиятенең тулы вариантын тыңларга була. Һәм шуны әйтер идем, әти-әниләр балаларга аудио китапны кушканчы үзләре иле тыңлап чыксыннар иде, яки китабын алып укып, хәтерләрен яңартсыннар иде, чөнки китапта безнең куркынычрак урыннарда бар. Шунысын әйтеп куясым килә. Һәм икенче QR-код анда Таң батыр мультфильмы. Аны карарга була, татарча мультфильмны кирип карарга була. Монысы икенче китап булды. Хәзер әйдәгез өченче китапка күчәбез. Монысы шигырьләр китабы, ләкин ул шулай ук әкиятләр дөньясы белән бәйле. Бу китапның авторы Әлфия Габдрәшитова дигән ханым, ул гомер буе рус теле укытучысы булып эшләгән һәм менә бу китапта сез инде Пушкинның "Лукоморье дуб зеленый" дигән юлларын беләсез бит, әйме? Ул безнең Руслан и Людмила әкиятенең башы һәм ул әкияттә безнең халык әкиятләренә тәкълид бирелгән. Һәм менә шул өлешкә ошатып Әлфия Габдрәшитова шушындый юллар, шушындый 4 юллыклар иҗат иткән. Аларның һәрберсе нинди дә булса бер әкият героена багышлана. Менә шундый кызыклы гына китап. Менә анда убырлы карчыклар да бар, анда шүрәлеләр дә бар, анда әллә кемнәр бар, әллә нәрсәләр бар. Монысы 4-нче, 3-нче китап булды. Хәзер әйдәгез 4-нче китапка күчик. Ул безнең Марсель Галиевның "Сипкелле кояш" дигән китабы. Менә монда күренә ул безнең тышлыгы белән без аны ачып куйдык. Хәзер бер китапны гына, бер шигырьне генә укыйбыз. Киерелеп торды кояш, ачып болыт юрганын. Үзем күрдем чык су алып аның битен юганын. Яңа уянган кояшның йөзе дә бит сипкелле. Агачлардан чыклы җиргә күләгәләр сикерде, шүрәлеләр шикелле. Менә ул сипкелле кояш. Ул сипкелле кояш
Марсель Галиевның туган ягы Азнакайдагы Чатыр тау өстеннән килеп чыга. Менә безнең рәссам Чатыр тауны да шулай итеп ясап куйган. Китапның рәсемнәре шундый матур. Аларның һәрберсе аерым картинка шикелле. Һәр биттә бар. Әйе, һәрбер биттә рәсемнәр. Әле аның бөтенләй шигырьсез рәсемле генә битләре дә бар. Алары ел фасылларына багышланган. Менә мәсәлән, менә мондый. Малайлар балыктан кайтып килә, аларның балык тотып кайтканнарын песиләре саклап тора, миңа да эләкмәс микән дип. Төсле яңгыр. Карагыз әле, тере-тере тамчылар. Яфраклардан килеп төшкән тере-тере тамчылар. Булыт җиргә җепләр сузып, төсләрдән чигү чигә. Бизәкле келәм әзерли, бүләккә игенчегә. Ни өчен игенчегә ул келәм әзерли? Чөнки яңгыр күп була икән, безнең игеннәр уңа дигән сүз. Матур. Рәсемнәр шигырьләрне генә кабатламый, рәсемнәрдә өстәмә мәгълүмат алырга мөмкин. Балалар китабы шулай булырга тиеш тә инде ул. Минем үземә менә бу бит шундый ошый. Карагыз, нинди хәйләкәр песи. Ул балыктан кайтып бара. Һәм менә бу кошка игътибар итегез әле. Монсы Фазыл Хөснә дәгълар җардам дигән бу инде ирекле тәрҗемә дип әйтергә була моны. Мин йоклаган чакта күзләрем очып китә дә йолдызлар була икән. Мин йоклаган чакта кулларым очып китә дә ботаклар була икән. Мин йоклаган чакта тавышым очып китә дә кошка әйләнә икән. Әни әйтә дигән шигырь бу. Кышның бер көне песи баласының оялуы. Менә шундый бик матур китап. Моны бик кечкенә балаларга тәкъдим итмәс идем. Бу инде безнең бүген иртәгә мәктәпкә барырга әзерләнгән балалар өчен һәм башлангыч класста укыган балалар өчен бик әйбәт булыр. Аларның хәрефләре дә эре. Укырга, үзеңә укырга да әти-әни белән бергәләп утырып укып, аннары соң үзең шуларны кабатлар өчен дә бик әйбәт китап. Шундай эре хәрефләр шрифтлы. Менә алар. Марсель Галиевның шигырьләре фәлсәфирәк, уйландыра торганрак, уйланырга мәҗбүр итә торганрак. Шуңа күрә гади шигырь эзли торган кешеләргә бик барып бетмәс. Шуңа күрә әйтүем, кечкенә балаларга алар ярамас дип. Зуррак балаларга. Башлангыч класста укучыларга, 1-нче, 2-нче, 3-нче классларга ярый торгандыр. Менә яңа чыккан 4 китап белән таныштырдык. Әле безнең чыгасы китапларыбыз тагын да бар. Алар турында соңрак сөйләрбез.